Xeyirli kiş, 1 iyun ballarını yoqlау күні yakınlaşa. Bugün şükür ballarga iqtibar көп. Әйтерсең, кайбер вакыт дөнья алар тирәлегенә әйләнә. Бәгыр җимешләребезне саклый, яклый без әтиәниләр арттырып җибәрмибез микән? Иркә бүген үстереп улыгайган көндә үзебезнең кадер бетмәс микән? Балаларыбызны кем боза дигән сорау белән без бүгенге кунакларыбызга мөрәҗәгать итәрбез. Әти-әниләр, укытучылар, мен калса бер сорауга бер матур җавап чыгар кебек тоела. Исәнмесез? Хәерле кич. Шуннан да балаларыбызны бүген без әти-әниләр үзебез бозмыйбыз микән дип Әсхат абыйга сүз биргән. Кем боза балаларны бүген? Беләсезме? Мин балаларым белән горурланам. Минем 4 балам бар, алар бер кашанда кибеткә кергәчтә "Менә дип бер кашанда сорамадылар. Мин бүгенге сөкүндә дә аларга рәхмәтле, һәр вакыт рәхмәт әйтәм. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле, әти-әниемә рәхмәтле. Минем балаларым әби бабай белән үскән кешеләр. Шуңа күрә шундый тәртипле булдылармы? Күрәсең, менә кибеткә керәсең, карыйлар инде була, күзеннән күренеп тора. Менә алырга кирәк шуны, алырга кирәк. Мин акча юк дигәм дә, бурлабыз да чыгып китәбез. Бер кашан теге күргән бар, менә идәнгә ятып җылый, акыра, кышкыра. Аллага шөкер, исән сау булсыннар. Аларның балалары да шушындый тәрбияле булсыннар дип телим. Инде без хәзер үзебез менә әзрәк бузабыз шул. Менә телефон, бала тавышлый башлый, телефон бердең, тынычлана. Ул бит инде ничектер башка нәрсә белән баланың игътибарын җәлеп итәргә кирәктер. Ул телефон белән генә аны җуату ул яхшы бергә бармас дип уйлыйм мин. Ул телефоннан әллә нәрсә карамый да инде бәлкидер дә. Һаман әле хәзерге мультфильмдагы вафу итәрләр, мине ачуланырлар. Мультфильмда мәгънәсе юк. Но инде мактарсыз теге кыз турында аю белән кыз сугышып йөриләр бит әле. Ул мультфильммы? Бүтән кешеләр карасын, сүксеннәр мине, мультфильм түгел. Менә без үскәндә, Ул таквай кебек матур телевизион сериалы карап не бар. Әле менә шушы энекәшләргә, сеңелкәшләргә бардым инде, энекәшләргә, двоюродныйларына. Кухняда да телевизор, залда да телевизор. Залдагысында әллә нинди мультфильм бар. Һәм дә кухнядагысында теге бегемот авырып китә, менә шунарга мәгънә, бөтен нәрсә бар. Аны терелтергә телиләр, бөтенесе теге уколдан курка, аны чакырып кертәләр, ярдәм итәргә тырышалар. Менә мәгънәсе булырга тиеш. Шуңа күрә ул мультфильмны инде ярар теге депутатларны итте дә анда имешнең пагади тәмәке тарта, тегелә итә, булай итә, бит барыбер мәгънәсе бар иде. Шуңа күрә шуларны карап балаларны үстерергә кирәк. Телефон биреп кенә без алга китмәбез дип уйлыйм. Мин телефон Әсхат, каян чыга телефон бирү? Ул бит әти-әнинең вакыты юклыктан. Әти-әни шуңа кадәр мәшгуль бүгенге көндә. Шуңа күрә баласына игътибар һәм вакыт җитмәүне менә шу телефон белән алыш. Юк, монысында син хаклы түгел. Тәҗрибәле укытучыга да сүз бирә. Нинди буын белән эш итәсез бүген? Нинди балалар үсеп килә? Шырга булып әйтү дөрес түгелдер бәлки. Чөнки һәр шырда да менә бу әтиләр һәм балалар арасында шундый аермалык булган һәм бүгенге көндә дә бар ул. Бу тәрбия гаиләдән килә. Әти-әни нинди тәрбия бирә, нинди үрнәк күрсәтә, гамәлләре белән сүзләре туры киләме, шундый ишракта гына бала да көтелгән нәтиҗәгә, менә тәрбия буенча баланы тәрбияләү буенча көтелгән нәтиҗәгә ирешергә мөмкин. Чөнки Әсхат абый әйткән сүз белән килешәм, кайбер гаиләләрдә әти-әни дә телефонда утыра, бала да телефонда утыра. Ләкин бөтен гаиләдә шулай дип әйтеп булмый, чөнки хәзерге көндә дә мәдәниятыбыз белән кызыксындыра торган, классик әсәрләребез белән кызыксына торган әти-әни һәм шул балалар да бар. Каршы дәшүче балалар. Каршы дәшүче балалар хәзерге вакытта да булган. Артамы? Ул электә булган. Элекке заманны карасак та бер класста утырып калган балалар да булган, тырыш булмаган. Хәзерге вакытта да бар тырыш балалар. Шынап торып бөтен нәрсә белән кызыксынган балалар бар. Һәм яшьләре җитүгә эшкә чыга торган балалар бар, бик тырыш балалар бар, күп мәгълүмат ала торган балалар бар. Аның хәтле үк тырышмаган балалар. Димәк, шур белән монда аерырга кирәкмиме? Әмма ләкин үз хакларын аңлап һәм бүгенге көндә үз хакларын таләп итүче балалар күбрәк кебек. Чөнки беренчедән әти-әниләр балалар яклы. Элегрәк бик гади аңлатыла иде. Элегрәк
әти-әни белән укытучы бер позицияны ала, бала тәрбияләр өчен, ә хәзер укытучыга каршы бала белән ата-ана бергәләп көрәшә. Бу чыннан да шулаймы? Сизәсезме сез моны? Дөрес. Билгеле мондый очракта искәртеп китмичә булмый. Чөнки хокуклар белән бергә бурычлар да бар икәнен онытырга тиеш түгел әти-әниләрдә. Шуңа күрә менә укытучы буларак инде кайвакыт искәртергә туры килә. Чөнки хокукларны беләбез, ә бурычларны белеп бетерәбез микән? Тәрбия өлкәсендә бит инде ул мәктәпкә генә кайтарып калдырып булмый. Мәктәп, түгәрәкләр алар инде ниндидер йогынты, этәргеч бирә әлбәттә. Ләкин менә нигезне һәрвакытта гаилә бирә. Һәм инде менә монда безнең традициядән килгән, әби-бабалардан килгән тәрбия эшләгәнең миңа булса, өйрәнгәнең үзеңә. Мәсәлән, егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дигән менә шушы сүзләр инде ул безнең кылыкка кирип барган һәм инде әти-әниләрнең эшләгәнен, тырышканын күргәч, үзебез дә шундый булып үсәргә тырышканбыз. Һәм инде хәзерге бүген балаларда кылыкка китләп барсам, ул барыбер аларның кылыкларына керә һәм инде әти-әниләрнең тырышлыкларын күреп һәм шул сүзләрне ишетеп үскән бала әлбәттә инде дөрес юлдан тырышлык белән алга барыр дип уйлыйм. Лилия ханым, сезнең сүзләрдән соң тамашачыларда ризасызлык туар. Безнең балалар яхшы икән бит, нигә булар мондый тема алганнар икән? Бәлки укытучы күзлегеннән генә шулай күренәдер. Безнең балалар хәзер ул бегемотны карыйсылары килми. Кызганычка каршы. Нинди матур мультик кабызсам да, элеккеге тараклар турында, шуннан да матур мультиклар, әйме? Карыйсылары килми. Ләкин балаларга бүгенге көндә динамика кирәк. Әйе, аларга бүтән төрле, әйе. Маша Медведь та динамика бик әйбәт инде, гафуйдыгыз сез Мин мине. Маша Медведь турында сөйләмим, гомумән әйтәм. Нишләптер кызыксынмыйлар менә шул элеккеге мультиклар белән. Менә хәзер Лилия ханымның сүзенә шулай ук килешәм. Замана дигән сүз белән. Әмма дә ләкин хәзер телефоннарда әти-әниләр үрнәк күрсәтергә дигәннән кайбер әти-әниләрнең эшләре дә телефон белән бәйле. Менә бала нәрсә күреп үсә дибез. Бала күрә, әнисе телефонда утыра. Ул аны уйламый бит, телефонда ул эшләп утыра дип. Мәсәлән, мин бүген беренче звонок, беренче шалтырату бүген миңа сәгать иртәнге 4-тә булды. Бу нигә аланга китә торган бер баланың әнисе шалтырата миңа сәгать 4-тә. Менә мин таба алмыйм договор ди. Бу бик җаваплы әни булган ахырсы иртәгә дүрттә шалтыратты. Андый җаваплы әниләр... Дүрттә сезнең балагыз тормаган булгандыр, гафуйдыгыз кәнисме. Минем алар дүрттә төрлесе бар. Дүрттә ятучысы гына да бардыр. Әмма дә ләкин мин әйтәсем килә, әти-әнине мине мәсәлән, минем балам гел телефонда күрә. Шулай була карамастан мин әлбәттә балага, бүген һәм иртәгә минем бала телефонсыз. Мен бүген килгәч тә сөйләдем, мин балага катгый рәвештә әйттем. Мин телефоныңа алып куям, чөнки кичә биреп калдырган китапны укып чыкмагансың. Франциялар киттең инде бай. Әйе. Ләйсән ханым, әйдәгез башка сорау бирик әле. Менә сез әти-әниләр белән эш итә торган кеше, балалар белән эш итә торган кеше. Буын үзгәрдеме һәм кайсы якларын сез кабул итеп бетермисез? Буын үзгәрде. Безгә бала, менә шул кара диңгезгә бала булып барган әти-әниләр хәзер үзләренең балаларын җибәрәләр. Шушы ук балалар үзләре ял иткәндә, яңадан шул телефонга әйләнеп кайтабыз. Безнең вакытта, мәсәлән, Сәләт белән кара диңгезгә барганда, кызыл телефон бар иде. Әниләр сәгать 7-дән 8-гә кадәр шалтыратырга мөмкин. Не дозвонились, до свидания дип әйтәдер. Һәм кайбер әти-әни атна буе да шалтырата алмый, чөнки шул вакытка эләкми. Безнең бүтән вакытыбыз юк. Хәзер һәрбер балада телефон һәм һәр әти-әни, һәр дип әйтмим инде, күбесенчә әти-әниләр балаларга ял итәргә мөмкинлек бирмиләр. Тордыңмы, ашадыңмы, эчтеңме, ишең авыртмыймы, ишең китмиме, кайтмыймы һәм башкалары. Бу чынында шулай. Бу көлке түгел, чөнки без шуның белән яшибез. Чөнки мәсәлән, былтыр ситуация, минем бала, ник минем баланы зур отряд вагонына утырттыгыз, бер әни шалтырата. Мин әйтәм, не может быть, чөнки бер вагонда баралар 2 отряд.
Юк, минем бала олылар янында, хәзер анда егетләр аңа бәйләнә башлый. Аларның яшь аралары бер яшь бәлки ярты ел. Ул әни төнге 12-гә кадәр шалтыратадыр, иртәнге 6-да тотынадыр. Шуннан 2 көннән соң минем бала авыру, хәзер сезнең бөтен лагерегез заразиться итәде, хәзер бөтенесе дә үлә башлый. Биллахи, менә шундый сүзләр. Вы понимаете, сейчас там все будут умирать. Вы будете отвечать. Мин әйтәм, килегез дә балагызны алып кайтып китегез зинһар өчен. Һәм сезнең балагызны түгел, сезне лечить итәргә кирәк. Чөнки балаларның тәрбияләре беренче чиратта әти-әнидән килә, аларны тәрбияләргә. Психосоматика нигездә ята, чөнки ата-ана биргәнгә бу импульс баладагы мөстәкыйльлекне дә үтерә. Шулаймы? Гүзәл ханым, менә сезгә мөрәҗәгать иткән яшүсмерләр, балалар әти-әниләрнең мөрәҗәгатеннән чыгып, шуннан да бәлки кайбер проблемалар, артык иркә, балаларның артык иркә булулардан киләдер, артык мөстәкыйль булмауларыннан киләдер. Алай түгелме? Беләсезме, мин чынлап та әйтәләм, хәзер детоцентризм дигән әйбер бар, андый термин да бар. Психологиядә чынлап та бала тирәсендә күп әйбер әйләнә. Хәзер күп гаиләләрдә бу шулай. Ул хәзер баш кеше, бу инде мин аны күп тапкыр әйткәнем бар, монда килгәч, гаилә иерархиясы бозыла күп очракта. Бу дөрес түгел бит инде. Бу дөрес түгел. Иерархия булырга тиеш, ул мәктәптә дә булырга тиеш, укытучы үз урынында, чөнки ул олы кеше, аның вазифалары бар, аның бурычлары бар, ул бит әле власть кына түгел, ул бит шулай бит, анда бит әле җаваплылык та бар. Шуңа күрә, ул беләсезме, аның нигезендә нәрсә ятадыр, дип уйлыйм мин. Чөнки хәзерге әти-әниләр, алар дефицит чорында үскән әти-әниләр, һәм алар инде үзләренең дефицитларын, менә шушы комплексларын, булмаган әйберләрне балаларга алып биреп, артык дәрәҗәдә итеп алып биреп, шулай итеп балаларны бузуга китерәләр. Аннан соң алар зарраналар инде, баланың мотивациясе юк, аныңа бер нәрсә кирәкми, аның укыйсы килми, аның бер нинди хыялы да юк диләр. Хыял барлыкка килсен өчен дефицит булырга тиеш. Хыял барлыкка килсен өчен бушлык булырга тиеш. Ата-аналар ул бушлыкны бирмиләр, алар аны гел тутырып торалар. Әйдә монда барасыңмы, әйдә моны алыйкмы, әйдә тегене алыйкмы дип. Күп очракта бу шулай. Ләкин инде менә миңа мөрәҗәгать итәләр дигән очракта төрле проблемалар белән артык иркә балалар да була, ләкин киресенчә дә булырга мөмкин. Балаларны артык кырыс итеп, в ежовых рукавицах дигән сүз бар бит инде, анысы да дөрес түгел. Балалар хәзер икенче төрле, хәзерге буын икенче төрле, алар күбрәк хисләргә бирелә торган дип әйтим, более чувствительные. Шуңа күрә аларны ярату һәм хөрмәт белән генә тәрбияләп. Менә бу турыда без кичкенә генә реклама паузасыннан соң сөйләшүне дәвам итәрбез. Безнең тапшырыдан аерылмагыз. Тайон тасы тапшыру алга таба дәвам итә. Шуннан да менә рекламага кадәр бик кирәкле юнәлеш алды безнең тема. Ата-ананың игътибары балага шуңа кадәр күп. Бала ахыр чиктә үзе дә моннан канәгать түгел. Ата-ана әлбәттә тагы да күбрәк зарарын күрә. Айрат, 3 кыз әтисе буларак төрле яшьтә алар. Кыз балага бит әле айруча әти кеше мәхәббәт белән карый. Бай бер белән очрашкан булдымы, ничегрәк итеп гаиләдә хәл итәсез? Һәм тормышта шуннан да алар тирәсендә әйләнәме сезнең дөнья? Алар тирәсендә генә әйләнә дип әйтә алмыйм. Ничек дип аңлатыйм? Олы кыз белән безнең мөнәсәбәтләр бүгенге көндә менә дусларча. Димә? Икенчесе белән нәкъ шулай дусларча, менә ләкин өченче кыз белән, менә ул дөрес белмим ничә шулай килеп чыккандыр. Ләкин безнең өченче бала үзе янында бөтен дөньяны әйләндерә. Без олысы да андый түгел, икенчесе дә андый түгел, ләкин менә өченчесе бу инде сәбәпләр уйлап караган булдымы? Соның өчен бәлки артык мәхәббәт, артык әнисе дә Бәлки шулайдыр. Айваз булай. Булай гына иркәләгән сүздер. Мин иркәләдемме, минем әти-әниләр иркәләдеме, заманасы иркәлиме, балага карата караш бүтәнме, белмим, аңлатып бетерә алмыйм.
Теге булай үзебездән чыгып кына. Ләкин менә Ләйсән белән кабышакта кич белән сөйләшеп утырабыз. Бу вообще безнең балама дип. Менә шулай теге шок катабыз. Бу вообще нишләп шулайсың менә нишләп өченче Аделина безнең нәкъ менә шулай үзен тота дип әйтә. Аннан соң бит әле иркәләү баланы бозу дигән сүз түгел. Ул бит без әле белмибез. Ул бозуга китерәме? Бәлки ул яхшы нәтиҗәләргә дә китерергә мөмкин. Без сезнең белән килешәм. Иң мөһиме миңа иң ошаган әйберләрнең берсе, ул нәрсә сораганын, нәрсә эшләгәнен аңлый. Менә ул теге аны иркә дип әйтеп булмыймы, ләкин менә ул үзенә бер максат куйган икән, бу иркәгә керәме юкмы? Үзенә максат куйган икән, ул шуны таләп итә. Менә Әсгать абый әйтеп киткән иде, кибетләрдә аунап сораучы бала ул начар баламы, я булмаса үзенең теләген үтәргә теге бер теләк куйган икән, менә шуны үтәргә таләп итүче балага керәм икән ул. Менә шул сорауга җавап бирде. Алар хәйләкәр, мәсәлән, минем малай бер кайчан да шулай итеп үзен тотканы юк, елаганы юк, әмма ул үзенә кәрҗин ала. Аңа нәрсә кирәк? Ул шунда тутыра һәм касса янына баса да, миңа шулай итеп карап тора. Мин бит инде әйтә алмыйм кеше янында. Әйе, сатып алучы. Юк, минем акча юк, мин моны алмыйм дип. Без бүтәнчә итәр шулай. Мәсәлән, мин бу теманы шулай белеп алдым. Минем 3нче кызым да нәкъ шулай әйтә. Ул миңа гел әйтә, әйтәм корзинага җый. Бүтән әйберләрегезне җыйгыз, мин әйтәм. Ләкин кассага килеп җиткәнче әйтәм, бар кызым, безгә теге мороженое син яраткан мороженое алып кил әле дип җибәрәм дә шул корзиннан ул җыйган әйберләрне тизгән Алладан җыйган менән шул. Менә минем сеңлем кайткач сорамыймы? Юк, сорамый. Онытау. Ана мороженое кадәргә әйтте ди. Минем сеңлем менә позициясе бик гади бойшырак, әйме? Балага менә син әйтмешли Айрат. Нәрсә сораганда юк дип әйтергә ярамый. Шул рәвешле гел-гел юк дия, аның менә бу мөстәкыйльлеген, аның үз теләкләрен, хыялларын ничектер кисәсең дип, ул бер юк дип әйтми. Юк, мин моның белән дә килешеп бетмим. Чөнки балага шикләр булырга тиеш. Баланың менә ниндидер шикләр куясыз да, шул шик эчендә аның мөстәкыйльлеге булырга тиеш. Мәсәлән, кызым, син менә алаласың бүген 2 мороженое. Бүтән әйбергә безнең акча юк. Менә шушындый әйбер булырга мөмкин, чөнки балалар, беләсезме, алар тирәюпсы, менә ул андый күплектән, андый зур иректән аларга шитен. Ул бит әле җаваплылык дигәндә сүз. Әйбернең дә кадере. Икенче тагын бер әйбер генә әйтәбез, без хәтта үземнең бала турында сөйләп китәм. Балаларга һәрберсенә карта ясап бирдек инде, чөнки һәрберсе бер нәрсә сорый, гел бер нәрсә алырга. Акча картасы. Акча картасы дип әйтәм, айрым теге карта питаниедан башка. Шулай әйтәм. Атнасына 500 сум, мәсәлән, 500 сум салам да, менә синең лимит 500 сум. Бер көндә син аны тотып бетерәсеңме, бер атнага сузасыңмы, калдырып 2 атнада җыясыңмы, ансы инде синең. Моны финансовый грамотность дип атала. Ләкин нәрсә, бер көндә гел акча бетә. Лимит бер көндә бетә безнең. Безнең балаларны шулай. Менә сез үз балаларыгызны ничек тәрбияләдегез? Хәзер бит инде балаларыгызның балалары бар. Үзгәрешләр бармы тәрбиядә? Мәсәлән, миндә әйткән булды, әни без алай тәрбияләмибез инде хәзер. Бу инде теге искерде ул методлар. Шулай әйткәннәр булдымы балаларыгыз? Әлбәттә. Шыр үзгәрә, буын үзгәрә. Менә безне әбиләр әйтәдер иде. Әниләргә балаларны артык иркәләмәгез, бозылалар дип. Аннан соң вакыт килеп җитте, әниләр безгә әйтә башладылар. Балаларыгызны артык иркәләмәгез, бозылалар дип. Инде шыр килеп җитте, безнең әйтәсе килә. Иркәләмәгез, бозылалар. Ә мин әйтер идем, балаларны иркәләргә дә кирәк. Чөнки бала, иркәләгән бала, артыгын түгел, менә мин килешәм психологлар белән. Иркәләнгән бала ул үзенең кирәклеген тоя. Ул үзенең бу гаиләдә кирәклеген тоя. Ул җәмгыятьтә кирәклеген тоя. Шуңа күрә балаларга зрәк назлы булырга кирәк. Әмма ләкин аның үзенең рамкалары булырга тиеш. Шын мәгънәсендә бала кичкенәдән мөстәкыйльлеккә үзенең бу дөньяда кирәклеген белеп үсәргә тиеш. Мөстәкыйль дигәннән менә хәзер без иркәлибез дибез, име? Һәм тагын бер замананың шире, без балаларга мөстәкыйльлек бирмибез. Без аны һәр адымын контрольдә тотабыз. Біз ул эшләргә тиешле эшне башкарабыз. Без мәктәбенә чабабыз, тигендә чабабыз, дәресен әзерлибез. Бәлки безнең балаларыбыз менә үсеп җиткәч, бүгенге буын, алар мөстәкыйль тормыш алып бара торган буын булыр микән? Без куркабыз гына. Көчле балалар үсә. Алар беләсезме, менә без телефон темасы булды бит әле, телефонга кагылма. Ул бит эш алыма.
Менә бүгенге көнне без телефонсыз берничә алмыйбыз. Шуңа күрә алар әзрәк кенә телефонның да нәрсә икәнен белергә тиеш. Алар әгәр дә бөтен нәрсәдән біз аларны тыйсак, алар каргалар төркемендә ак карга булып килеп керүләр ихтимал. Һәм алар бу тормышка, киләчәк тормышка бөтенләй әзер булмаулар куркыта. Шуңа күрә дилбегәне тотып кына бөтен нәрсәдән авыз иттереп әкрен генә мөмкинчелек бирергә кирәк. Һәм мөстәкыйльккә килгәндә мин килешәм. Безнең өчен курктылар, бу балалар бер нәрсә булдыра алмас дип, без курктык, хәзер инде анаклар өчен шулай диябезме? Юк, мин балаларның киләчәген күрәм. Мөстәкыйль көчле балалар үсә, чөнки алар көчле укытучыларда тәрбияләнә. Бу дөньяның, бу тормышның агымының таләпләре бик катынлык көчле. Шуңа күрә без инде балалар белән бергә чабабыз үзебездә. Балам бу тормыштан калмасын дип. Менә оныкларыгызны мактап кына торасызмы? Шилтә белдергән вакытлар буламы? Урышкан. Ах, нишисен дип. Әйтәм, үземнең таләпләремне әйтәм. Мәсәлән, әниләреннән бик бузып әйтмим, әтиәниләреннән. Мәсәлән. Менә мәсәлән бер көнне безгә бер кунак килде. Бер кунак килде, минем иң кечкенә анагым Әймә, 5 яше тулмаган 4 яшь инде ул. Әле аның теле ачылып кына килә. Ул килде дә инде, кирәкме, ул белми. Мин теләмим дип бу апаның да бездә кунып калуын. Бер әйтте, ике әйтте. Мин инде сүзне бурам теге ханым ишетмәсен дип ишетмимсең иде. Шуннан соң мин утырттым да, бу ханым, мин әйтәм, ул менә безнең менә шушындый кунагыбыз. Бу ханым безгә бик кадерле кеше. Бу ханым мәйтәм бүген бездә куна, без аның белән сине сыйлый, сине белән кунага апаны сыйлыйбыз мәйтәм. Һәм киләчәктә ул безнең бик кадерле кунагыбыз булачак, син дә аңарга барып бирәчәксең. Шуннан соң бу бала рәхәтләнеп мине белән кунакны сыйлашты. Бу апа киткәндә ул шундый еламсырап калды, апа тагын кайчан килә дип. Сөйләшә белүдә генә монда эш булып чыга, әйме? Сөйләшә белүдә генә түгел, курыкмаска кирәк. Балалар белән үзең белән бер нидә, бер тигезлектә куймасаң да, балаларга ышаныч белдерергә кирәк. Ләйсән ханым, сез килешмәгез. Мәсәлән, без лагерьларга җибәрәбез икән, алар киләләр Затырга, балаларны вокзалга. Бара бала. Бара әнисен. Улым белән эшләмә. Кая барасың? Әйдә сюда, давай вот сюда встань. Мин торам. Балалар менә монда баса. Ты куда пошел? Не надо, давай иди туда. Арттан бара әтисе. Чемодан тоткан ул әйме. Карагач әйтерләр. Мөнәсәбәт әле шу хатынның. Мине хәтерләттегез. Әтисе чемоданын тутып бара. Әтисе чемодан белән бара. Мин шунда ук туктатам, гел әйтәм. Бала чемоданны үзе алып килергә тиеш. Ата-аналар бит шундый сез дип сөйләшеп торына. Ты вообще подними, посмотри. Юк, мин күтәреп карар идем аны. Проблема түгел. Әмма дә ләкин ул чемоданны бала Анапага барып җиткәч үзе күтәрергә тиеш. Аның анда тагын бер әтисе көтеп тормый. Шуңа күрә мин бала Ләйсән апасы да күтәрми. Юк, Ләйсәнне дә юк, Айгөле дә юк, Фатимасы да юк. Әмма дә ләкин ата-аналарның менә шушы вакытта мөстәкыйльлек бирмәгән турында сүз бара. Алар балаларга син анда басма, һәм бала автомат рәвештә мине түгел, Әйдаманны түгел, әти-әнисе әйткән сүзне тыңлый. Әти-әнисе дөрес әйтми. Бу беләсезме, сез менә тревожный родительләр дигән сүз бар, әйме, курка торган. Менә сез шуларның психологик характеристикын, портретін сөйләп күрсәттегез. Андый әниләр күп. Чөнки аларга үз куркулары белән менә килеш алмыйлар алар. Алар үз куркуларын җиңә алмыйлар. Менә иркә балалар дип төпчекләрне әйтәбез бит. Чөнки 3нче балага без ул куркулар белән инде килешкән булабыз. Без аларны әти-әни буларак ул куркулар белән инде ничектер справились. Яшәргә өйрәнгәнбез. Сез белән килешәм, беренче баланы уфуф итеп менә булай теге булай авырмаса ярар иде дип үстердек. Икенчесе уже үзе үсте, өченчесе Өченчесенә әйләндерә хәзер. Мин консультациягә килгәч тә әйтәм, әти-әни булу ул аңа өйрәтмиләр бер җирдә дә. Мин әти-әниләргә дә әйтәм, сезнең куркуыгыз аңлашыла, сез куркасыз, борчыласыз. Чөнки бала садикка баргач, ата-ананы бәя бирәләр. Бала ничек, тәрбиялеме, тәрбияле түгелме? Ата-анага бит тәрбия бирәләр. Мәктәпкә баргач, яңадан ата-анага тәрбия бирәләр. Шуңа күрә, менә бу тревога дибез инде, курку хиссе көчәя ата-анада. Һәм алар аны балага ияләр ул куркуны. Әсхат абый, сездән башлаган идек, сезне белән төгәлибез, тамамлый. Бер акыллы фикер әйтеп куйдыра, җипләп, нокта куеп, менә шулай ул җәмәгать дип. Укытучыларны хөрмәт итәргә тиешләр. Безнең заманда әйтерсең дә Әсхат абый узган ди. Ашуланалар да, указка белән дә сугалар, колакны да боралар. Без өйгә кайтып
зарланайық, зарланғаш менің әне бағыр әйтәйі. Икенче құлақны райдандар. Жоқ, олым, менә миш тұра. Мишке тик тұра, бір кіші де кетіріп соқмайды деп тұрғаннан. Значит, өзің тәртіпсіз болғансың, все бітті, шулай бізді шулай тәрбиеледілер. Қазірде ол шулай болырға тиіш. Хөкүмет әйтті, балаларға тимәске, нитмәске, әзірек тәртіпсізлегенде ортына бір соғып жіберсең, шапылдатып, бола бетінде. Сіз әлбәтте қаршы келесіз, әмма да ләкин ол тәрбие, мен бит әйтмеймін анда теге соқтыңда ашып кетті ол тігінде қадар. Әзгіне шалт еттірдің, бір нәрсесі жоқ, аңны ел, значит, демек, мында что-то менің дұрыс эшләмәдем. Күрсәтә белергә кирәк. Балаларыбыз белән күбрәк вакыт үткәрик. Шуннан да иркәлик, назлык яратыйк, әмма моның да шамасы булырга тиештер. Исән сау булыйк, балаларыбыз исән сау булсын. Рәхмәт.